Исәнмесез, милләттәшләр. Очрашу урыны Казан тапшыруында бүген кунакта Азнакай районы башлыгы Марсель Шәйдуллин. Ни өчен район башлыгы дигән сорау туырга мөмкин кайберәүләрдә. Ә моның җитди сәбәбе һәм бик кызыклы сәбәбе бар. Азнакай районы, район, авыллар тарихы, шулай ук бик шәхесләрне барлау буенча республикада рекорд куя дияргә мөмкин. Һәм бу эшне башлап йөрүче ул район башлыгы. Исәнмесез, Марсель әфәнде? Хәерле көн, исәнмесез. Беләсезме, менә шундый сораудан башлыйм әле. Бер уйлаганда район башлыкларының эшләре алар булай да буа-буарлык бит инде. Тавык та чүпләп бетерә алмый торган мең төрле эш, башта мең төрле проблема. Шулай булуга карамастан ни өчен сез менә бу авыллар, район тарихына багышланган, бик шәхесләргә багышланган китапларны чыгару эшендә үз кул астыгызга алдыгыз? Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Васил Баязовичка бик зур рәхмәт. Бик матур очрашу үтте бүген. Анда инде без бик зур делегация белән килдек. Үзебезнең менә язучыларыбыз белән, якташларыбыз белән бүген очраштык. Һәм инде чынлап та бу инде безнең күптән эшләп барабыз бу эшебезне. Ул изге эш дип уйлыйм инде мин аны. Чөнки китап чыгару, менә үзебезнең тарихны барлау, ул инде бик олы зур әйбер дип саныйбыз инде без аны. Һәм инде бигрәк тә авыллар турында, шушы югалган авыллар турында китаплар чыгару, авылның тарихы турында язу, ул инде бик зур әйбер. Беренчедән аның халкы өчен, шушы авылда яшәүче халкы өчен, һәм инде якташларыбыз өчен дә. Алар инде төрле җирдә яши бит инде, төрле шәһәрдә яшиләр. Алар менә шушы китапны чыгарганда барысы да кайттылар, үзенең менә фотографияларын, үзенең истәлекләрен калдырдылар. Һәм инде без чынлап та шундый матур тарихи 30-дан артык китап чыгардык авыллар турында, шәһәребез турында, районыбыз турында, аның бийек шәхесләре турында шундый китаплар чыгарабыз. Бу бик тә кирәкле әйбер. Ул инде бигрәк тә яшь буын өчен. Һәм инде без ул эшне дәвам итәбез. Без инде менә мин үзебезнең гаилә турында, әтиебез турында шундый олы зур китап чыгардык. Һәм инде менә Азнакай районына килгәч тә шушы эшне башлап җибәрдек. Аллага шөкер, менә бик матур килеп чыкты. Димәк, төп сәбәп сез Азнакай районына килгәнче үк үзегезнең гаиләгезгә, әтигезгә багышлап китап чыгаргач, сез моның тәмен беләсез, сез моның кирәклеген аңлыйсыз. Шулай булып чыга бит. Шулай инде менә ул безнең өчен бер зур горурлык булып тора. Үзебезнең гаиләбез өчен, үзебезнең менә нәселебез өчен. Һәм инде балалар аны укый, күрәләр, аның нинди әтисе, бабалары, һәм инде үзенең нәселе турында күбрәк белә. Һәм инде халык менә Азнакай халкы да чынлап та белеп торырга тиеш. Аның менә бигрәк тә балалары белеп торырга тиеш үз тарихын, кайсы авылда кем туган, нинди олы зур шәхес булган, нинди аның эшләре булган. Шуның турында инде без тырышабыз, шушы яшь буынга бирергә аны. Һәм инде патриотик рухта үзебезнең яшь буынны тәрбиялибез. Марсель әфәнде, менә китап чыгаручылар республика күләмендә бик күп бит алар. Ул хәзер дөресен әйткәндә бик популярлашты да, аның кирәклеген дә халык аңлый башлады. Ләкин күп урыннарда ул бары тик ниндидер кешеләрнең шәхси теләге белән чыгарыла, аерым бер кешеләр өйрәнеп шулай чыгара бит. Һәм мин менә шушы китап чыгаручылар авызыннан шундый кайбер фикерләрне ишеткәнем бар. Янәсе, китап чыгарушына алынасың, авыл буенча, йорт буенча йөреп чыгасың, халыктан сорап. Кемнәрдер бу нәрсәгә ышанмый, кемнәрдер моңа шикләнеп карый. Авыл тарихын җыйганда халык бик пассив дип әйтәләр. Азнакай халкы ничек? Бездә алай дип әйтмәсем мин, чөнки һәрбер бында бөтен җыеннарда бөтен авыл халкы җыела. Шушы китапны язганда да һәрбер йорт сайын дип әйтим мин инде, шушы җыелганда инде клубларга җыелганда алар һәрберсе бик игътибар белән ул эшне алып баралар. Үзләренең әллә кайчангы фотографияларын алып киләләр, гаилә фотографиялары, үзләренең әбиләрен, бабайларын күрсәтеп, һәм инде искә төшерәләр, нинди эшләр эшләнгән, шушы бийек ватан сугышында катнашканнар, үзебезнең геройларыбызны, үзебезнең менә сугышка киткән ветераннарыбызны без искә алабыз. Менә аларны да китаплар чыгарганда да без инде уйлаган идек башта 10 мең генә кеше киткән дип уйлаган идек. Менә барысында барлагач 16 бийек ватан сугышына инде 16 меңнән артык безнең азнакайлар киткән булган сугышка, һәм инде яртысы гына әйләнеп кайткан. Күпме фактлар ачыла шулай бит? Күпме фактлар ачыла, күпме менә чынлап та югалган шушы
Без белмәгән ветераннар кешеләребезне дә без барладык бит. Аларның менә гаиләләре, семьялары, балалары, оныклары бүген шуны күреп рәхмәт әйтәләр безгә. Менә бу китапларны чыгарганда һәр вакытта да аның бит инде материаль ягын, матди ягын да карарга кирәк, бит. Менә сезнең районда бу ничек куелган? Ниндидер ул китапларны чыгарганда район хакимияте тарафыннан матди ярдәм күрсәтеләме? Күпләр бит инде моны ниндидер спонсорлар хисабына чыгара, менә аерым чыгаручы кешеләр. Бу мәсьәлә сездә ничек хәл ителә? Монда спонсорлар да ярдәм итә, үзебезнең нефтьчеләребез ярдәм итә, Татнефть җәмгыяте ярдәм итә. Шул ук вакытта инде без бюджеттан да акча карала инде шушы китапларыбызга, Азнакай турында, авылларыбыз турында чыгарганда, һәм инде үзләре менә эшмәкәрләр, һәм инде үзебезнең оешмалар ярдәм итәләр, һәм инде депутатларыбыз ярдәм итә. Шулай бергәләп шушы эшне алып барабыз. Монда үзебез генә ул әйберне алып барып булмый, да бит кайсы китаплар миллионнан артык тора. Шул хәтле акча кирәк. Монда инде әйткәнемчә шул спонсорлар, нефтьчеләребез, һәм инде үзебезнең бюджеттан да без өлеш чыгарабыз. Сез бит әле китаплар чыгару белән генә түгел, районда урамнарны, менә безнең бөек шәхесләребезне, татарның бөек шәхесләренең исемнәре бирелгән урамнарны мәңгеләштерү буенча да эшләр алып барыла, бит. Грант тоткансыз дип ишеттем. Шул хакта да эшләп китсәгез иде. Ул эшне инде чынлап та без инде китап чыгарып кына калмыйбыз. Без инде менә авылларда олылап, зур иттереп мемориаль такталар ачабыз, истәлекле такталар ачабыз үзебезнең бөек шәхесләребезгә, җитәкчеләребезгә, кемдер инде ул колхоз рәисе булсынмы, авыл советы башлыгымы, мәктәп директорымы, нефтьчеме, шундый эшне алып барабыз. Изге эшне хәзер инде шундый 20 мемориаль такта ачылды. Бу авылларда һәм инде оешмаларда менә үзебезнең табибларыбызга поликлиника ачканда ачып җибәрдек. Хәзер инде шушы эшне дәвам итәбез бергәләп, һәм инде чынлап та бик дөрес дип уйлыйм яны, изге эш инде, һәм урамнар ачабыз менә үзебезнең бик шагыйрьләребезгә, язучыларыбызга, артистларыбызга, геройларыбызга шушы эшне алып барабыз. Сөембикә урамын төзекләндерергә җыенасыз. Сөембикә урамы инде менә федераль программа нигезендә без инде олы зур грант тоттык. Бу инде Рәсәй гранты дип әйтик, 80 миллион акча бирелде, һәм инде без үзебез дә әле тагын нефть җәмгыятеннән дә өлеш чыгарыла, һәм инде без ул Сөембикә урамын шул йөри торган, җәяү йөри торган урамнарга әйләндерәбез, һәм инде монда инде әниләргә дә зур һәйкәл ясарга уйлыйбыз, чөнки әниләрдән дә биегрәк кеше юк безнең өчен. Безнең өчен шушы эшне алып барабыз, һәм инде ул бик матур шундый ял урыны булыр дип уйлыйм. Бу инде бик кирәк инде халыкка. Менә Казанда Бауман урамы бар, Мәскәүдә Арбат урамы бар, безнең Азнакайда Сөембикә урамы булачак. Алла бирсә. Менә бу эшләр барысы да өлкәннәр тарафыннан башкарыла торган эшләр, бит, җитәкчеләр, өлкәннәр тарафыннан, китаплар шулай ук өлкәннәр тарафыннан башкарыла торган. Ләкин монда бит әле икенче ягы бар мәсьәләнең. Балалар, яшьләр, яшь буын. Менә шушы өлкәннәр тарафыннан башкарылган изге гамәлләр яшь буынга җиткереләме, ниндидер очрашулар оештырулар һәм менә бергәләшеп шушы китапларны тәкъдим итүләр, мондый чараларга ничек карыйсыз? Без инде һәр вакыт ветераннар, яшьләр бергә үткәрәбез андый очрашуларны. Менә студентлар белән очрашабыз, мәктәпләргә барып үзебезнең балаларыбыз белән шундый очрашулар үткәрәбез. Презентация вакытында да без инде күбрәк яшьләребезне чакырабыз, чөнки шушы эшләнгән эшләр барысы да шушы яшьләребез өчен бит инде. Балаларыбыз өчен, алар белсеннәр, күрсеннәр дип тырышабыз инде барыбыз да. Алар дип яшибез бит инде барыбыз да. Һәм инде алар аны күреп үсә, алар инде бик тә рәхмәтле, һәм инде алар үзебезнең Азнакай районын тагын да ныграк яратып, тагын да Азнакай белән горурланып яшиләр. Ансы да менә зур әйбер дип саныйм инде мин. Безнең бурыч булып тора бит инде ул. Марсель әфәнде, менә бүгенге очрашуга килеп, шушлай кыска гына вакыт эчендә үзегезнең районда башкарыла торган эшләрне сөйләвегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бик матур эшләр, бик матур гамәлләр. Алар дәвамлы булсын һәм эшләгән эшләрегез тарихка кирип калып, халкыбызга хезмәт итә торган эшләр булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар теләп калабыз. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бергәләп шулай матур итеп, бергәләп тырышып яшәргә язсын. Үзебезнең Азнакай районы белән, Татарстаныбыз белән горурланып яшәргә язсын барыбызга да. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләр, сез очрашу урыны Казан исемле тапшыруны карадыгыз. Студиядә сезнең белән Энҗе Шәһиддинова иде. Тарихыбыз онытылмасын, халкыбызның киләчәге матур, якты булсын. Киләсе очрашуларга кадәр.